Я от всей души хочу поздравить вас с наступающим Новым годом, пожелать всего самого наилучшего, спокойствия и счастья в нашем современном мире, здоровья, что очень важно, и, конечно, Яңа ел белән, дуслар. Әлбәттә, яңа елда без сезне барыгызны да чакырабыз. Чөнки Кыш бабай капчыгында күп итеп сезгә чакыру билетлары китерер. Чөнки Кыш бабайны яратабыз, көтеп алабыз. Аңа рәхмәт Кыш бабайга. Кар кызы быел килмәде. Чөнки әле ул прививка ясатмаган. Шуңа күрә biz прививка ясасагыз да, ясатмагыз да сезне чакырып алабыз, көтеп калабыз. Безнең татарский центрда була инде, татар милли үзәгендә. Безнең әле генә булганы Ак калфакны бик кеше яратып карады. Әлегә кадәр шалтыратып миңа рәхмәт әйтәләр. Инде хәзер Март айында ала бирсә, яңа елда без куярга тиеш Диләфрүзгә 4 кияү. Менә бу китапта да Диләфрүзгә 4 кияү, аны без 2 тапкыр куйдык инде. Алар инде әлбәттә ул состав картайды, меңенә яшь, шул яшь кеше сезне чакырып калам театрга. Әлбәттә театрны яратсагыз, татарча яхшы белерсез. Мен сезне барыгызны да ихлас күңелдән Кыш бабай бәйрәме белән тәбрик итәм һәм бәхет телим. Инде бу тәре вируслар битер, Алла белсә, әйттеләр, февральдә бетәчәк, бер кайчанда булмаячак дип. Шулай амин, бер кайчанда булмасын авыртулар. Яшәгез, өметле булыгыз, һаман да өмет тотып яшәргә кирәк, дуслар. Ассаламу алейкум. Кадерле милләттәшләр, хәерле кич. Бөтенегезне котлыйм. Киләчәк яңа ел белән бөтенебезгә уңышлар телим. Киләчәк елыбыз бераз тынычрак булсын. Бу 2 ел буе барган ковид кебек нәрсәләр бетсен иде. Һәм безгә җыелышырга рәхәтрәк булсын, җиңелрәк. Беркем дә безне тыймасын. Һәркемгә уңышлар, сәламәтлек, бәхет теләп калам. Сау булыгыз. Ассаламу алейкум. Туганнар, милләттәшләр. Менә бер айда үтмәячәк. Без каршы алабыз 2022 елны. Мин бөтен татарларны шул исәптән штаб татар Москвы тәбриклим яңа ел белән. Минем теләкләрем шундый. Шулай ук матур итеп татарларны җыярга булсын, берләштерергә булсын. Тарихта кала бу бит. Бу чынлап әйткәндә зур эшләнә штаб татарда. Монда шушы бинада кем генә очрашмый. Новосибирскта килә, менә бүген Новосибирск килгән икән. Мондан төрле шәһәрләрдән килеп, беләләр бөтенсе дә штаб татар бар. Мин уйлыйм инде бөтен иҗтимагый кешеләр штаб татарны любой төбәктә беләдер инде дип. Шулай. Аллага шөкер. Шулай гелгенә шулай булсын, яшәргә насыйп булсын, зак яшәргә насыйп булсын, матур итеп. Рәхмәт. Дорогие друзья, приближается Новый год. Год, как и каждый год, предыдущий год был интересный, в чем-то сложный, в чем-то непонятный. Он ставил перед нами интересные, подчас сложные задачи. Трудно предполагать, что Новый год будет легче. Будем надеяться, что Новый год будет интереснее и будет ставить те задачи, которые мы сможем решить благодаря милости Аллаха. Должен сказать, что сейчас с каждым, даже не то чтобы годом, а с каждым месяцем мы чувствуем, насколько поднимается уважение
России к самой себе. Мы можем сравнить с 90-ми годами и можем увидеть сейчас. Так вот, уважение страны к самой себе, уважение каждого представителя многонационального народа России складывается из уважения к своей нации, из уважения к своей культуре. А культура, не надо думать, что культура это только песни и пляски. Культура это технология, культура это наука, культура это сплав созидательной деятельности человека. Так вот, я желаю, чтобы вы имели достаточную степень свободы для того, чтобы радоваться жизни и созидать, и побеждать в новом 2022 году. С наступающим праздником, дорогие друзья, товарищи, единоверцы, единомышленники! Ура!